Балалар көне зәйде бәйрәм концерты белән билгеләп үтелде. Әлеге истәлекле дата илебездә 200 ел билгеләп үтелеп, иң яраткан бәйрәмгә әйләнде. Әниләребезне ул көнне башкарма комитет җитәкчесе Илнар Хафизов котлады. Ана нинди бөек исем, нәрсә җитә ана булуга. Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Кадерле әниләребез, сезне чын күңелдән бүгенге матур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Сезгә хатын-кыз бәхете, ана бәхете, күңел тынычлыгы, саулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге телибез. С праздником, бәйрәм белән сезне. Кишне энергетик мәдәният сараена җыелган әниләргә мәдхия укылды. Матур чыгышлар бүләк ителде. Аларны районыбыз үзешчәннәре бүләк итте. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.